Ишуларны, фотографияларны караганда безнең әби качырган булганмы, яни качырган булганмы, мен шундый язма килеп чыккан инде ул гәҗиттә басылган булган микән иченчедер елна, анда менә әни кеше баласына үгит насихатын бирә. Ниләр күрергә тели ул баласында, ниләр күрергә теләми, менә безнең караучыларга да шушы сүзләр бар тик дәрес буларак барсын, әни кешенең баласына үгит насихаты. Балам, bir zaman sen benim картайганымны күрерсең. Картлык ямсыз күренсә дә, сабырлык күрсәтеп мин артык күрмәсәң иде. Ашап утырганда кулларым дирелдәп, ризыгым идәнгә төшсә дә, киемнәремне үзем кия алмасам да, ачуланма миңа, балам. Исеңә төшер. Ничек мин сине кичкенә вакытта син эшли алмаган әйберләрне ничек мин сиңа үзем өйрәтә идем. Сабыр бул, балам. Дөнья булгач төрлесе булыр. Әгәр дә урын өстендә хәрәкәтсез ятырга туры килсә, миннән авыр ис килсә, җирәнмә миннән, балам. Сиңа төшер, ничек мин сине бәләкәй вакытта чиста пөхтә матур иттереп киендереп йөртә идем. Әгәр дә урамда йөргәндә аякларым калтырап, үзем генә йөри алмасам, оялма миннән, балам. Оялма. Кулларыңа күтәреп ал. Егылып ятарга ирек бирмә. Оялма. Син тәп йөри алмаганда мин бер кайчанда кешеләрдән оялмадым. Сине кулымнан да төшермәдем. Балам. Тормыш вакытларына кызыкмыйча, үлемгә әзерләнеп ятуым өчен ачуланма. Син миңа хәзер яхшылык эшләп калдырга тырыш. Син эшләгән яхшылыкларың сиңа меңә белә кайтачак. Синең елмаюың, синең матур карашың мине әле дә шатландыра. Ләкин мин сиңа шуны әйтәсе килә. Син дөньяга килгәндә, мин синең белән булдым. Мин үлгәндә, син янымда булсаң иде. Балам. Менә шундай сүзләр дәрес буларак барсын, гыйбрәт буларак барсын. Шуңа күрә әти-әниләребезне саклыйк, үзебез шул хәлгә, шул ук картлыкка җитүебез мөмкин. Бары тик барлык әти-әниләргә бәхетле картлык телисем килә.